Әгәр синнән сорасалар, нәрсә ул Аллаһка инану дип? Аллаһка инану ул тәухид рубубийга, тәухид улухийга һәм тәухид әсма ва сифатка иман китерү. Тәухид рубубийга иман китерү ул бар тик Аллаһ кына барлыкка китерүче, ризыкландыручы һәм идарә итүче икәнне инану, ягъни Аллаһны аның гамәлләрендә берләү. Тәухид улухийга иман китерү ул барлык гыйбадәтләрне дә бар тик Аллаһка гына багышлау. Тәухид әсма ва сифатка иман китерү ул Аллаһ үзен үзе тасвирлаган аның илчесе тасвирлаган исемнәргә һәм сифатларга инану һәм Аллаһны бу исем сифатларында берләү. Аллаһ үзенә үзен нәрсә раслаган шуны раслау һәм нәрсәне үзеннән инкар иткән шуны инкар итү. Ягъни бу исемнәрне һәм сифатларны мәгънәсен үзгәртмәү, кире какмау, ничек дип сорау бирмәү һәм бер нәрсәгә дә ышатмау. Бу тәүхид. Тәүхидне белмичә тәүхидкә чакыру мөмкин түгел. Тәүхид рубубия, тәүхид улухия һәм тәүхид әсма ва сифат дидек. Шулай ук Аллаһка иман китерү ул Аллаһның барлыгын раслау. Чөнки Аллаһның барлыгын инкар итүчеләр бар. Аллаһның барлыгына нинди дәлил? Аллаһның барлыгына дүрт гомуми дәлил бар. Акыл, хис, табигый һәм шәригат дәлиле. Акыл дәлиле мөмкин түгел акыл иясенең җирдәге шушы искиткеч тәртипкә, яшәешкә, диңгезләргә, елгаларга, агачларга төн белән көннең бер-берсе артыннан килүләренә карап шушы бар нәрсәне дә барлыкка китерүчесе һәм идарә итүчесе Аллаһ икәненә ышанмау. Бөек Раббыбыз, әллә алар үзләреннән үзләре барлыкка килделәрме? Йә инде алар барлыкка китерүчеләрме? Диде. Икенче дәлил хисси дәлил. Әллә шулай булмадымы? Авыр вакытында кулларыңны күтәреп, «Я Раббым, я Раббым» дип Аллаһка ялбардың. Һәм аннан җиңеллек килмәдеме? Бер вакыт пәйгамбәрбез Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын минбарга басып, Аллаһтан яңгыр сорады. Бу вакытта күктә бер болыт та юк иде. Яңгыр ява башлаганчы саллаллаһу алейхи ва сәлләм минбардан төшмәде. Һәм менә бу да хисси дәлил булып тора. Шулай ук теге тау кубышында зур таш белән ябылып калган өч кеше Аллаһка дуга белән ялбаргач чыгу юллары ачылды. Бу да хисси дәлил булып тора. Табигый үзлек. Һәрбер кеше бу дөньяга фитри иман белән килә һәм әти әнисе аннан яһуди, насара яйны мәҗүси ясый. Һәм бүгенге көндә безнең арада булган бәйләрнең берсе ул да булса балаларга сихер өйрәтә торган мультфильмнар. Кызганычка каршы кешеләр бу мультфильмнарда күргән сихергә ияләштеләр һәм шушы сихер алар өчен рөхсәт ителгән гади нәрсәгә әверелде. Әгәр берәр баның төшеп төшсә, ул нишли? Кояшка мөрәҗәгать итеп, «Я кояшым, я кояшым, минем бу төшемне ал» ди. Әллә кояш аңа яңа төш бирә аламы? Юк. Чынлыкта бу гамәл зур ширек булып тора. Һәрбер бала әтисе, әнисе өйрәткән нәрсәдә үсә. Дүртенче дәлил – шәригат дәлиле. Һәм ул күп Коръандагы барлык аятлар да тәүхидкә өндый. Икенчедән фәрештәләр барлыгына ышану. Нәрсә соң ул фәрештәләргә ышану? Без аларның икенче бер яшерен дөньяда икәненә ышанабыз. Аллаһ аларны нурдан яратты. Алар Аллаһка бер сүзсез буйсыналар һәм карышмыйлар. Аларның рухлары һәм тәннәре, акыллары һәм йөрәкләре бар. Рухка дәлил Аллаһ әйтте: «Әйт, без аңа изге рух бирдек». Тәнгә дәлил Раббыбыз әйтте: «Ул Аллаһ фәрештәләренә икешәр, өчешәр яки дүртешәр канат итеп яратты. Һәм фәрештәләрнең йөрәкләре һәм акылларына, акыллары барлыгына дәлил Аллаһ субханаһу ва тагала әйтте, аларның йөрәкләреннән курку киткәч, алар сезнең Раббыгыз нәрсә әйтте дип сорарлар. Без барлык фәрештәләргә дә ышанабыз. Аллаһ безгә аларның исемләрен өйрәтте: Джибриил, Микаил һәм Исрафил һәм үлем фәрештәсе. Һәм үлем фәрештәсенең исеме Газраил фәрештә дип диндә исбатланмаган. Исемнәренә, сифатларына, аларга йөкләнгән гамәлләргә һәм алар турындагы килгән мәгълүматларга Аллаһ безне өйрәткәнчә ышанабыз. Шулай ук күктән ингән барлык китапларга да ышану. Ягъни күктән ингән барлык китаплар да Аллаһның сүзләре икәненә һәм алар барысы да мәхлуклар өчен индерелгәненә һәм барлык ишләр Аллаһ тарафыннан китап белән җибәрелгәненә Аллаһ әйтте:
Без илчиләрне аңлатма белән җибәрдек һәм аларга китап бирдек. Шулай ук Аллаһ безне өйрәткәнчә, без барлык китапларның исемләренә ышанабыз. Коръан, Таурат, Инҗил, Забур һәм Ибраһим һәм Мусага ингән язмалар. Һәм алар турында булган хәбәрләргә, юкка чыкмаган карарларына һәм Коръан ул китапларның хөкемнәрен юкка чыгаручы икәнлегенә ышанабыз. Шуның өчен Коръанда килгән нәрсәләрне калдырып, Исравил кавмына, Исраил кавмына ингән карарларга әйләнеп кайту мөмкин. Түгел. Аллах әйтте, без сиңа иң яхшы хикая сөйләдек, ягъни Коръанда Аллаһның китабында. Шуның өчен нигә соң без иң яхшы китапны китаптан чикләшәбез һәм башка китапларга әйләнеп кайтабыз? Нигә? Нигә үз ишенә барлык дөньядагы ахирәттәге хәерлелекне алган китапны калдырабыз? Шулай ук пигамбәрләргә һәм илчеләргә ышану. Аллахның аларга салаваты һәм сәламе булсын. Без аларның Аллахның куллары булуларына һәм аларга багышлап гыйбадәт кылырга ярамауына ышанабыз һәм алар алдамыйлар. Хакыйкатьтә Аллах аларны җибәрде һәм аларның күңелләренә салды һәм аятлар белән ныгытты. Алар аларга йөкләнгән әманәтне башкардылар. Өмәтләрен насихәтләделәр һәм Аллаһ юлында шын жихад ясадылар. Һәм иң беренче пигамбәр ул Адам, ә иң беренче илче ул Нух, ә инде иң соңгы пигамбәр һәм илче ул Мөхәммәд булганына ышанабыз. Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын. Һәм пигамбәрбездән соң кем үзен пигамбәр дип һәм аңа юллама индерелә дип әйтә икән, бу кеше кафир була. Бөтен барлыгы белән зур кафирлек кыла һәм аларга ышану мөмкин түгел. Кайбер галимнәр әйтәләр, әгәр бүгенге көндә мин пигамбәр дип әйтүче барлыкка килеп, шуңа берәрсе безгә Аллаһтан берәр мөгҗиза күрсәт дип әйтә икән, бу сораган кеше зур кафирлек кыла. Ни өчен? Чөнки бу кешедә пигамбәрбездән соң башка пигамбәр килмәячәгенә инану юк. Аллаһ пигамбәребезне саллаллаһу алейхи ва саллям иң ахыргы пигамбәр һәм иң ахыргы илче итте. Шуңа күрә без Аллаһның барлык пигамбәрләренә, илчеләренә, аларның исемләренә, сифатларына, алардан килгән хәбәрләргә һәм Аллаһ аларга биргән аятларгә, мөгҗизаларга ышанабыз. Шулай ук ахыр көнгә ышану һәм бу үз эченә үлемнән соң булачак барлык нәрсәне дә ала. Ягъни без кеше үлгәннән соң тәненнән рух чыгачагына ышанабыз. Аны фәрештәләр кабул итә һәм күкләргә алып менәләр. Аның өчен күктәге капкалар ачыла һәм ябыла. Тәнгә кире кайтаралар һәм ул күмергә килгән кешеләрнең аяк тавышын ишетеп кала. Ике фәрештәнең кабердәге өч сорау бирүләре: Роббин кем, динең нинди, пәйгамбәрин кем? Әгәр бу дөньяда шушы өч асымны белмәсәң, валлаһи, кабердә җавап таба алмаячаксың. Кабер газабы, кабердәге нигъмәтләр, үлгәннән соң терелү, җаза, сират күпере, җәннәт, ут, шафагать кылу, мусульманнарның Роббыларын күрүе, пәйгамбәрнең сулыгы, үлгәннән соң барлык буласы нәрсәгә ышану, кыямәт көненә ышану. Бүгенге көндә шушы мәсьәләләрдә шикләнүчеләр бар, ләкин мусульман шикләнергә тиеш түгел. Иманның алтынчы баганасы ул язмышка һәм тәкъдиргә ышану. Галимнәребез тәкъдирне 4 дәрәҗәгә бүләләр. Гыйлем, язу, теләк һәм барлыкка китерү. Гыйлем ул Аллаһның барлык нәрсәне дә белүче һәм аңардан күктә дә, җирдә дә бер нәрсә дә яшерен түгел икәненә инану. Язу. Аллаһ каләмгә һәр бер нәрсәне ахыр көнгә кадәр буласын, язмышын язырга әмер итүенә инану. Теләк. Кешенең теләге бар. Һәм аның теләге Аллаһның теләге астында. Аллаһ теләгән нәрсә була, теләмәгәне юк. Аллаһ әйтте. Алар Аллаһ теләмичә теләмәячәкләр. Шулай ук үз басуларыгызга үзегез теләгәнчә кирегез диде. Бу кулның теләгенә дәлил. Барлыкка китерү. Кеше барлыкка китерелгән һәм аның гамәлләре дә барлыкка китерелгән. Аллаһ әйтте. Аллах сезне дә гамәлләрегезне дә барлыкка китерде. Һәм бүгенге көндә тәкъдирдә һәм язмышта Аллаһның гыйлемендә шикләнүчеләр бар. Йә инде тәкъдир язмыш дип кимчелекләрен аклаучылар. Мәсәлән, кеше хәмер ише. Нигә ишәсен дип сорасаң, Аллаһ шулай язган ди. Аллаһ теләмәсә мин ишмәс идем дип җавап бирә. Әгәр бу кешене аңын җуйганчы кыйнасаң, һәм аңына килгәч ул синнән сораса, нигә кыйнадың дип, монда минем гаебем юк. Аллаһ шулай язган, сине кинәгә дип җавап бирәсең. Әгәр гынахларын тәкъдиргә сылтавым дәвам итә икән,
тоған тұтып қинейсің. Әлбәтті, бұ кішіні де, бір кішіні де қинарға ярамай. Бір кішіні де қинарға керек түгел, бұ мисалғына, сізлер тәқдир мәселесін оңғасын үшін, шынки тәқдир білен ақланырға ярамай. Ғымар, мұсылманларының әмірі қырыйына бір қоратына алып келелер, қам ол аның қолын кесірге әмірейді, қам бұ Аллахының жазаларының бірсі. Қам бұ қорақ ғымарға келіп, әй мұсылманлар әмірі, Аллах язған нәрсе бі мені кесетесің мі? Мина бит урларга Аллах насип иткән ди. Хам Гумар бу кешегә без дә бит синең кулыңны Аллах насип иткән өчен генә кисәбез. Безне Аллах язган нәрсә өчен битәрлисеңме? Аллах синең кулыңны кисергә безгә насип иткән. Нишлик соң дип җавап кайтарды.